Бара. Афарин. Башлайбызмы? Әйдә башлайык. Башкортстан башкалаһы. Башкортларым өчен, бу йырдар һеҙҙең өчен, төҙөүселәр өчен, төҙүселәр өчен. Башкортстан башкалаһы, башкортларның башкалаһы, алайды башкортуна, бул калаһы. Ауылдарда гына башкортлык хакланды, башкортлык ниңә калалар вакланды, башкортлык ниңә калалар югалды, кайда гайратыбыз кайда безнең ихлас онытыла, юла телдән дәм югала, вата һәм йомра телебезне кала, ярлыгына телгән мөе яралана, киләсәк кулымга безнең инде тел кала, тарихимәгәнде кала безнең сидия шәкелләр күңелләргә инә, кала кануннарын кем уйлап сыгарган, ул канунга безгә буйһынырга иркебез юк менә, ул канун сыгарга, башкортны күтәрергә, хакларга, төрле яктар була кайда хукук кайда дибрәт, кемездә үзен таба нимә уллай нәмәгә. Башкортстан башкалаһы, башкортларның башкалаһы, алайды башкортуна, бул калаһы. Тыш кызганга ай-һай тыштар хынмас, үрелгәндәр генә үкенмәс, патшаларга башкорт башы мәгәндә, башкаларга башкорт башы нимәс. Мин һинең менән һөйләшәм башкортса, бернидә катмарлы һүз кулланмайса, өйрәнелгән ябай телдә асырга, төрле фекердә һәрбер кешегә. Мин башкорт, Урал тотымыннан һәм һиңә ике һорау менән өндәшәм үземнең башкорт булуыма. Үкенәңме, сез кешеләр аркаһында бер-береңне күрәңме? Әгәр шулай икән, безне тыңла, юлларны булма, калган хөрмәтемә атылма ултырмасы, асыл һөнәр курма, башкорт асылма рухыннан балкыр. Башкортстан башкалаһы.